Кечке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрдәре программасының төп чыгарылышы студия Фәнис Камал хәерле кич. Хәзер булачак темалар турында. Глобаль тотрыклы үсеш шартларында ягулык энергетика комплексларына ничек эшләргә? В ближайшем будущем у нас, может быть, и вообще для продажи нефти не будет, мы ее полностью будем перерабатывать. Татарстанның нефть саммитында яңгыраган тәкъдимнәрне Рания Абдрахманова тыңлап кайтты. Механизатордан башка йөри торган трактор һәм будай уңышын арттыру серләре. Кырлык елы булса да, яңгырар яумаса да, монда бүген күрсәтелгән ничек эшләргә, нинди сортлар белән, нинди препаратлар белән. Казан дәүләт аграр университетының 40 көнендә авыл хуҗалыгы өчен нинди ачышлар тәкъдим ителде? Бу хакта толырак Илгиз Шәкуров. Татарстанда быел эш сулык чистартылачак. Бу янгын чыгу куркынычынан саклау чарасы да булып тора, чөнки безнең үзебезнең пожарный депо бар инде. Шуннан килеп су алалар. Татарстанда экология илкүләм проекты гамәлгә ашырылуы турында. Алия Хайретдинова. Балалар ял итә торган җәйге лагерьларда иминлек һәм туклану мәсьәләсе тиешенчә хәл ителәме? Это вот сейчас, Нет, вообще, у нас вообще на территории никто не запускается, родители с детьми не общаются. Лаеш районындагы лагерьларда Илдар Сафиуллин да булып кайтты. Яршаллы һәм Түбән Каманы әйләнеп узучы юлларны төзү концепциясе Кама аръягындагы трассаны бушату мөмкинлеге дә бирәчәк. Бүген Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов М7 һәм М12 трассаларын төзү мәсьәләләренә кагылышлы киңәшмәдә катнашты. Ул Түбән Камада уза видеоэлемтә аша сөйләшүдә төзелеш һәм торак коммуналь хуҗалык министры Ирек Фәйзуллин, транспорт министрлыгы, федераль юл агентлыгы вәкилләре дә катнаша. Яңа маршрут буенча хәзер нинди эш барганы хакында киләсе материалда. Киңәшмә башланганчы Рөстәм Миңнеханов трассаның кайбер участокларын вертолеттан күзәтә. Дәүләт экспертизасы вәкилләре белән бергә 81 чакрымны урап узалар. М7 республиканың төп транспорт магистрале иң зур агломерацияләрне тоташтыра, төбәкләр арасында элемтәне тәэмин итә. На сегодняшний день данная дорога является наиболее грузонапряженной. Ограниченность транспортной инфраструктуры сдерживает развитие Камского кластера. М12 трассасын Екатеринбургка кадәр озайту карары бу мәсьәләнең чишелешенә китерәчәк. Яңа юлның Яршаллы һәм Түбән Кама шәһәрләрен әйләнеп узучы участогында проектлар һәм төзү буенча эш бара. Данная дорога фактически станет новым направлением федеральной дороги М7. Строительство новой автодороги с мостовым переходом через Каму позволит перенаправить транзитный автотранспорт из западных регионов России, идущих через Казань по автомобильной дороге М7 Волга, направление городов Нижнекамск, Занчик, Набережные Челны и далее на Уфу, минуя загруженный автотранспортом проезд по плотине Нижнекамский ГЭС. То, что касается технических решений... Техник карарларга килгәндә, бүген Казаннан Екатеринбургка хәтле бөтен юнәлеш буенча аңлашып эшлибез. Татарстандагы юл участогында августка кадәр билгеле бер әзерлек эшләре башкарылырга тиеш. Эшне башкаручылар материаллар белән тәэмин итү, аларны кайтарту мәсьәләләре, төзелеш башлануга әзерлек югары булырга тиеш. Әйләнеп узучы юлны төзегәндә нинди материаллар кулланасы, кайсы заводлар белән эш барачак, бу хакта транспорт һәм юл хуҗалыгы министры сөйли. Опыт показывает, когда мы М12 начали строить. Без М12-не төзи башлагач, бөтен юллар яраксыз хәлгә килде. Эш планында төбәк һәм җирле юлларны капиталь ремонтлау бар. Асфальт, бетон урынына бәлки бетон катлам җәербез. Ул 3-4 елга чыдаячак. Без төзелешне башлар өчен әйләнеп үтә торган юллар эшләргә тиеш. Кичә Рөстәм Миңнеханов эш барышы турында Владимир Путинга җиткергән иде. Тиз йөрүчле М12 трассасы билгеләнгән вакытка әзер булачак дип белдерде президент. Есть вторая часть, обход Челнов и Нижнекамский, это М7, так как сегодня ездим через плотину. Тоже трассировка вся сделана, документы проходят экспертизу. Очень важный проект для всей страны. И не сомневаюсь, что Марат Шакирджанович до своей исторической родины, до Казани точно дорогу доведет. Бүгенге киңәшмәдә барлык эшләрне түгел башкарырга кирәклеген ассызыкладылар. Шулай ук төзелеш материалларының хакын арттырмау юллары да өйрәнеләчәк. Гөлназ Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы. Яңа технологияләр ярдәмендә Татарстан нефтьне күбрәк чыгара да эшкәртә дә ала. Республика күләм нефть саммитында президент Рөстәм Миңнеханов бүген шулай дип белдерде. Чара Әлмәт шәһәрендә уза. Бүген Татарстанда зур һәм кечкенә нефть оешмалары елына 30 миллион тонна кара алтын чыгара. Соңгы елларда ОПЕК+ карарлары аркасында нефть чыгару кимегән иде, әмма максатлар бик зур. Президент нефтьчеләр алдына нинди бурычлар куйганын Рания Абдрахманова җиткерер.
Хочу всех вас поприветствовать в нашей республике. Көн кадагындагы тема глобаль тотрыклы үсеш шартларында ягулык энергетика комплекслары. Очрашуда кара алтын бизнесы өчен нинди мөмкинлекләр һәм үсеш өчен төп каршылыклар нинди шул хакта сөйләштеләр. Рөстәм Миңнеханов әйткәнчә, бары тик яңа технологияләр хисабына нефть чыгаруны арттырып була. Аны эшкәртүгә дә зуррак игътибар бирергә мөмкин диде ул. Мы имеем потенциал. У нас есть сценарий 40 и 45 миллионов добычи. Но самое главное, структурно мы из сырьевого превращаемся в обрабатывающий. У нас в республике была одна установка, вот она, Таевская, 7-8 миллионов тонн перерабатывает. Сегодня эта установка, она работает, но кроме этого уже у компании Татнефть на 15-16 миллионов тонн современнейший нефтеперерабатывающий комплекс. То есть мы уже практически в ближайшем будущем у нас, может быть, и вообще для продажи нефти не будет, мы ее полностью будем перерабатывать. Нефть тармагы эш урыннары булдыру һәм республика бюджетын туплауда зур роль уйный. Һәр кеше нефть компаниясе кайбер зур заводларга караганда да күбрәк табыш китерә дип ассызыклады Рөстәм Миңнеханов. Бүгенге көндә Татарстанда нефть чыгаручы 300-гә якын компания бар. Алар узган ел казнага 70 миллиардтан артык акча керткән. Татарстан җирләренең иң зур байлыгы ул нефть. Бүген республика мәйданнарының 25%-ында кара алтын бар. 200-дән артык чыганак билгеле. Әлеге урыннарда 1 миллиард тоннага якын нефть исәпләнә. Былтыр республикада 33 миллион тоннага якын нефть чыгарылган. Бу 2019 ел белән чагыштырганда 10%-ка азрак. Кара алтын күләменең кимүе ОПЕК+ карары белән бәйле диләр. Нефтьне читкә сатучы илләр күләмне арттыру турында үзара килешә алмаган. Мондый шартларда ничек эшләргә кирәк? Бу саммитта күтәрелгән тагын бер төп мәсьәлә иде. Мы в своей компании сосредоточились на энергоэффективности. Без энергияны сакчыл куллануга төп игътибарны бирдек. Пыяла пластик трубалардан, насослардан файдаланабыз. Бу энергия куллануны киметергә ярдәм итә. Углерод калдыкларын 6 тапкырга азайта алдык. Утырышта дөнья алдында торган тагын бер бурыч парник газларын бүлеп чыгаруны киметү мәсьәләсе күтәрелде. Россия инде үз стратегиясен булдырган. Нефть һәм газ компанияләреннән зыянлы парларны киметү таләп ителә. Кайбер илләрдә углерод салымы да кертелгән, ягъни алар атмосферага парник газлары бүлеп чыгарган өчен взнос түли. Россиядә әлегә мондый салым планлаштырылмый диелде. Мы будем думать, как модифицировать налоговую систему. Без салым системасын яңарту турында уйлыйбыз. Хәзер аны дөнья стандартларына яраклаштырырга тырышабыз. Сегодня мы все видим рост возобновляемой энергетики. Бүген без табигый энергияны куллану артуын күрәбез. Водород энергетикасы циклы башлану алдында торабыз. Безнең компанияларда бу шартларга яраклашып, әлеге технологияларны куллана башларга тиеш. Саммит барышында әлмәттә Hackathon Oil Tech Challenge дип аталган халыкара нефть-газ яшьләр форумында ачтылар. 2-1. Россиянең 22 төбәгеннән җыелган яшь нефтьчеләр очрашуда үз фикерләре белән уртаклаша. Кирәк күбрәк технологиягә акча кертергә, развитиегә. Без күбрәк акча технология кертсәк, нефтьне күбрәк ала алабыз җирдән. Надо передвигаться с новыми технологиями. Яңа технологиялар, роботлар кулланырга кирәк. Геотермальная энергия предложить скважиналар, которые уже отработали, үзенең работы все закончили, законсервированы, ликвидированы, шул скважиналар белән добывать тепло, горячее тепло из глубин недр. Можно преобразовывать икенче төрле энергияларга, механические, электрические и так далее. Җитәкчеләргә сораулар да бирделәр. Как мотивировать эффективную команду? Сначала ругать, а потом похвалить. Мы всегда опираемся на тех людей, которые есть у нас. Каждый год у нас тоже есть кадровый резерв. Яшь нефтьчеләр форумы бер атна дәвам итәчәк. Иң яхшы эшләрнең авторларына илнең зур ягулык компанияләрендә стажировка үтү мөмкинлеге бирелә. Әлмәттән Рания Абдрахманова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа гасыр каналы. Нефть саммитында Рөстәм Миңнеханов инновацияләр күргәзмәсен дә карады. Президентка пластик шешәләрне эшкәртү фундаментын күрсәттеләр. Татнефть компаниясе аларны үз ягулык салу станцияләренә дә урнаштыра. Монда нефть чыгару өчен виртуаль өчен барлык тренажерларын, видео күзәтү, интеллектуаль камераларын, биотехнологияләр һәм пыяла пластик җайламалар проектларын тәкъдим иттеләр. Рөстәм Миңнеханов чиста энергия проектын сынап карады һәм җиләк җимешләрдән дә көй чыгарды. Татарстан компаниясенең инновацион технологияләре ярдәмендә хәтта җиләк җимеш һәм яшь шешәләр җырларга өйрәтергә мөмкин дип шаярта президент. Попробуйте ананас. Ананас тоже? Да, конечно.
Все, что содержит металл, воду. Еще цветы у нас. Форумда Рөстәм Миннеханов гадәти булмаган проект җиңүчеләре белән дә очрашты. Түгәрәк өстәл янында 20 мәктәп укучысы һәм волонтерлар, алар президент белән җир ресурсларыннан файдалану темасына фикер алыша. Татнефтьнең максатчан үсеш илчеләре проекты нефть компаниясе тарафыннан оештырыла һәм көньяк-көнчыгышта яшәүче мәктәп укучыларын берләштергән. Бу яшьләр үз яшьтәшләренә проектлары аша максатчан үсеш турында сөйли. Эшләре сәламәт яшәү рәвеше, социаль һәм мәдәни өлкәләр, энергия саклаучы технологияләргә дә кагылышлы. Начинаю собирать пластик, вот бутылки собираю. Ну, это очень полезно, как я думаю. Я очень рад, что в нашей республике есть такие дети, которые уже с такого возраста понимают, что за нами никто убираться не будет. Тәүлегенә 18 мең кеше Татарстан вакцина ясату буенча рекорд куя, хәтта прививка җитми тору очраклары булырга мөмкин дип фаразлыйлар Сәламәтлек саклау министрлыгында. Спутник V хәзер җитәрлек күләмдә күпчелеккә шул вакцина ясала. Спутник Light әле төбәкләргә җибәрелмәгән. Роспотребнадзор кайбер оешмаларга хезмәткәрләрен вакциналаштырырга дигән күрсәтмә дә юллаган. Санитар-эпидемиологик хәл турында Гөлнар Сәйфетдинова. Прирост за сутки довольно значительный, это 18 030 человек, этому мы несказанно рады. Соңгы тәүлектә республикада 18 меңнән артык кеше вакцина ясаткан. Бүгеннән тагын бер сәүдә үзәге Фатиха Мирхан урамындагы Леруа Мерлинда да прививка кадатып була. Әмма метро станцияләре янындагы пунктларны киметкәннәр көннәр кызу торганга. 5 станциядан киттек, чөнки уйладык берничә проблем бездә бар иде анда. Шул 4 станцияда кая без хәзер калдык, шунда без бернинди проблема күренбез. Кавивак ясатырга теләүчеләргә чиратка язылырга киңәш итәләр. Республикага ул шикләнгән күләмдә җибәрелә. Якын көннәрдә Ипивак корона кайтарылырга тиеш. Препаратлар складларда сакланмый, шунда ук вакцина ясату урыннарына озатыла. Бернинди тоткарлыклар юк ди Сәламәтлек саклау министры урынбасары. Шул ук вакытта прививканың икенче дозасын алырга килмәүчеләр бар. Кажется, некоторому слою населения. Кайберәүләр вакцинаның беренчесен ясаттым да шул җитә дип саный, икенчесен ясатырга килмиләр дә. Бары тик икенчесен ясаткан очракта гына нәтиҗәсе була. Алай гына да түгел, икенче уколны алып 15-20 көннән соң гына иммунитет формалаша. Бу да мөһим. Вакцинадан соң антитәнчекләре барлыкка килмәгән кешеләр аны кабаттан ясата ала. Повторная вакцинация дип атала. 1-6 ай тиеш булырга тәнәфес вакцинациядан, беренче вакцинациядан соң һәм икенче вакцинация. Татарстандагы оешмаларның кайберләре хезмәткәрләрен вакцина ясату буенча Роспотребнадзор карарында ала. Андый предприятиеләр саны 47-гә җиткән. Бу аерым бер очракларга кагыла диләр ведомствода. Данной организации уже есть очаг. Әгәр оешма мондый карар алган икән, демәк анда ковид бар. Авыру белән якыннан аралашучылар үз изоляциягә җибәрелә, ә калганнарга прививка ясатыла. Мобиль бригада чакыртама. Моның өчен көннәр биреме оешма җитәкчелеге үзе хәл итә. Әлегә Роспотребнадзор кафе һәм рестораннардан төнлә эшләүгә гаризалар кабул итүдән туктады. Якынча 2 атнага. Аннан хәлнең ничек үзгәрүенә караячаклар. Гөлнар Сәйфетдинова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Болгардан кайтып барган теплоходның батканына 10 ел. Анда 122 кешенең гомере өзелде. Халакәтнең мөһим фактлары турында реальный время интернет газетасыннан укый аласыз. Үз яннарындагы мәктәптә урын калмаган Салават күпре микрорайоны малай кызларына башка уку йортларын тәкъдим итәләр. Исегезгә төшерәбез, кичә безнең тапшыруда 1нче сыйныфка барачак 200-гә якын укучы проблемасы турында сюжет эфирга чыккан иде. Аларга йортлары янәшәсендәге 182-нче лицейда урын юк. Мәгариф җитәкчеләре 188-нче һәм 189-нче гимназияләрне тәкъдим итә. Соңгысына бүген кичкә таба әтиәниләр дә җыелды. Гаризалар китерделәр. Тулырак Чулпан Касымов. Көндезге 489-нчы гимназияга ата-аналар җыела башлады. Алар бирегә дә кер алмый калырбыз дип курка. Шуңа бөтен эшләрен ташлап килгәннәр. Переворачиваем страницу, смотрим. Вот первый здесь галочку. Айсылу Гарифуллина 2 бала анасы. Быел улысы 1нче сыйныфка бара. Аны идән ераккарак илтеп йөреп укытасы булачак дип хафалана. Шулай да әни кеше бүген 189-нчы гимназияны карагач бераз тынычланган. Бик ошады гимназия. Но иртергә бик авыр булыр инде балаларны. Илмира Фаттахова баласының үз яннарындагы 182-нче лицейда белем алмауына бик борчыла. Кечкенә балам да бар. 1нче сыйныфка баручы кызым укырга үзе генә йөрер дип уйлаган идем ди. Подготовишкага да йөрдек, бассейнга да йөрдек, музыкалкага да йөрдек ул мәктәпне. Без анда бөтен нәрсә ничек кайдан ишекләр бар, инде класслар бар, бөтенсен белеп бетергән идек. Мондай хәбәр алгач инде бик авыр булды.
89-нчы гимназияга әти-әниләрне әзәзләп кертәләр. Биредә олар гариза тутыра. 2 сәгать эчендә инде 85 кешене кабул иткәннәр. Гаризаларны әле киләсе атнагада тапшырырга мөмкин булачак. Бүген ата-аналарга гимназиядә экскурсия оештырдылар. Уку йорты директоры аларга барлык мөмкинлекләр турында сөйләде. Бу гимназия 1200 урынлык. Биредә заманча видео күзәтү системасы, бассейн бар, укулар бер сменада гына булачак дип вәгъдә иттеләр. 14 класс була. Вместимость 30 балаларны без монда җыйнабыз. И бөтен балаларга бөтен комфортный условия нинди кирәк булса, уже монда создать итәбез без. Автобуслары оештыру сорау тора, инде дүшәмбе бу мәсьәләне шишу өчен һәм инде маршрутны карау өчен комиссия чыгачак. Шулай гаризаларны 188-нче гимназиягә да тапшырып була. Анда инде 35 кешене кабул иткәннәр. Бу уку йортына гаризаларны киләсе сишәмбе һәм пәнҗешәмбедә илтергә мөмкин. Шулпан Касымова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Балалар ялы контрольдә Татарстанда җәйге лагерьларны тикшерү дәвам итә. Бүген депутатлар һәм Роспотребнадзор белгечләре Лаеш районының сәламәтләндерү үзәкләренә килде. Туклануга аерым игътибар бирелә, исегезгә төшерәбез. Балалар ял итү урыннарында күп санлы тәртип бузулардан соң Рөстәм Миннеханов тикшерүләрне күчәйтергә һәм теләсә нинди хукук бузулар өчен җәзаны катгыйландырырга кушты. Лаеш районындагы җәйге балалар лагерьларында Илдар Сафиуллин да булып кайтты. Всем обрабатываем. Нет, это вот сейчас, а вообще? Нет, вообще. У нас вообще на территории никто не запускается. Лагердагы тәртипне тикшерү бусагадан атлап кергәнче үк башлана. Коронавирус белән бәйле барлык тиешле таләпләр үтәлергә тиеш. Тән температурасын үлчәү битлек кию шарт. Чит ят кешеләр, ата-аналар гомумән кертелмәй. Татарстан дәүләт совет рәисе урынбасары Татьяна Ларионова лагерга кергәч ял итүче балаларның хәл-әхвәлләрен сораша. Как дела? Вы завтра уже уезжаете? А уезжать-то хочется? Нет, правда? А почему? Чираттагы тукталыш ашханә балаларның туклануы аерым игътибарга лаек. Ризык ничек әзерләнә, яшелчәләр кайда саклана, савыт сабалар нинди температурадагы су белән юыла. Һәммәсендә диккать белән күзәтәләр. У нас пятиразовое питание. Балаларны 5 мәртәбә ашатабыз. Меню төрле, боткалар, ашлар пешерәбез, җиләк җимеш, яшелчәләр дә өләшәбез. Савыт сабаларны 65 градус кайнарлыктагы су белән юабыз. Белгечләр тикшерә торгач хилафлык та ачыклана. Яшелчәләр саклау тиешле таләпләргә туры килеп бетмәй. Есть некоторые замечания, но... Кайбер хилафлыклар бар, ул куркыныч түгел, ләкин төзәтергә кирәк. Җәй бик эссе булганга хәтта бәрәңге саклауда аерым әһәмияткә ия. Һава торышы шундый булгач, моны истә тоту зарур. Ә монысы Лаеш балалар йорты лагере. Чисталык пөхтәлектән тыш сәламәтлеккә дә зур игътибар бирелә. Монда эшләүче 11 хезмәткәрнең 10-сы коронавирустан прививка ясаткан. Берсенең медицина белешмәсе бар. Хәзерге нинди таләпләр бар? Шулар үтәлә. Столовойда без капитальный ремонт ясарбыз дигән, может быть, урыннар бар, но тиешенчә башкарга тырышабыз. Лаеш районында бүген барлыгы 5 лагерь җентекләп тикшерелде. Татарстан буенча җәйге лагерьларда иминлек һәм туклану мәсьәләсе буенча тикшерү эшләре дәвам итә. Тиздән смена алышначак. Нәкъ менә шул вакытта булган хилафлыкларны да төзәтергә мөмкинлек була. Лаеш районыннан Илдар Сафиуллин, Алмаз Диятинов, Яңа Гасыр каналы. Ярты ел эчендә Татарстанда ришвәтчелеккә бәйле 800-гә якын җинаять ачыкланганы. Бүген бу хакта Татарстан президентының коррупциягә каршы сәясәт мәсьәләләре идарәсе баш киңәшчесе Салават Рахимов хәбәр итте. Матди зыян күләме 230 миллион сумнан артып киткән. Ришвәт алу очраклары сәламәтлек саклау, мәгариф, төзелеш һәм хакимият органнарында аеруча еш күзәтелә икән. Теманы Руслан Хыснетдинов дәвам итә. Потом деньги были. Әлеге кадрда ришвәт алучының букчасында 2 һәм 5 мең сумлык акчалар салынган. Җинаятчы хәзер рәшәткә артында республикада коррупция очраклары узган ел белән чагыштырганда 20%-ка арткан. Сәламәтлек саклау өлкәсендә дә бу чирне әлегә җиңә алмыйлар. Ришвәт инвалидлык алуда аеруча киң таралган. Төзелеш өлкәсендә дә ялган схемалар белән җайлы гына байырга телиләр. Ә кайбер депутатлар үз кремнәрен яшерүне кулай күрә. Былтыр безнең 2 кеше генә булса, быел инде ярты елда безнең 3 кеше үз
вазифаларыннан махсус азат ителде. Һәм мәсәлән, ул Яшел Үзәндә, ул Түбән Кама һәм Актаныш районында мәнфәгатьләр конфликты булгач, үз керемнәре чыгымнары турында дөрес мәгълүматлар бирмичә, мәсәлән, бер кеше 100 миллионнан артык сум акчасын үз дөрес күрсәтмәгән. Мәктәп балалар бакчалары һәрберсе зур контрольдә. Күптән түгел Казанның 101-нче мәктәбендә ата-аналардан еш кына акча җыялар дигән шикаят килә. Тикшерү үткәргәннәр, хукук бозу очрагы ачыклана. Мәктәп турында да, балалар бакчасы турында да һәм көлиятләр дә турында һәм инде без шундый мөрәҗәгать килсә, тикшерү уздырабыз, анализлыйбыз прокуратурага, я бүтән оешмаларга бу мәсьәләне дәвам итәбез, җибәрәбез инде. Моңзарлар еш кына халык контроле системасына да килә, мәгълүматны ришвәтчелек бүлегендә язып калдыралар. Порядок обращения. Әлеге категория буенча шикаят бирү тәртибе аерым, алар хөкүмәт карары белән беркетелгән һәм яшерен булып санала. Халык контрольне ришвәтчелек белән бәйле 172 хәбәр килгән, 83 мөрәҗәгать буенча җинаять эше ачыла. Руслан Хусаинов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Созлыкка әйләнеп баручы күлләргә дә кул җитте. Лоиш районында 2 сулыкны чистарталар. Эшләр экология илкүләм проекты буенча башкарыла. Акча федераль бюджеттан бүлеп бирелгән. Шул рәвешле күлләр тирәнлеге ким дигәндә 1 метрга артачак, чишмәләргә дә юл ачыла. Тулырак Валия Хайретдинова. Державин авылы күлендә махсус техника эшли. Көймәгә акчаган машина сулыктан кирәгеннән артык җыелган ләмне суырта. Ул турбаша яр буена агып чыга, аны казып куйганнар, ләм җирдә утырып кала, су кире китә. Соңрак яр буена күп еллык үләннәр утыртачаклар. Шул рәвешле без күл төбендәге чишмәләргә юл ачабыз. Ләм белән каплану сәбәпле алар бу сулыкны тулыландыра алмыйды. Күлдәге су язын эреп аккан кар суы булган. Бер сәгать дигәндә яр буена 160 кубометр ләм чыгарыла. Шул рәвешле күлнең тирәнлеге 6-7 метрга җитәчәк. Сулык төбендә урнашкан чишмәләр чистарачак. Җирле халык эшендә бер дигән ял итү урыны. Глубина проектная 5,20, угловых отложений 88 сантиметров. Все это будет выкачано. Все это будет выкачано. Безнең монда күрше Державин авылыннан һәм безнең авыллардан бөтен халыкны яраткан урыны, балалар, зурлар рәхәтләнеп су куенып ял итәргә киләләр. Янгын чыгу куркынычыннан саклау чарасы да булып тора, чөнки безнең үзебезнең пожарный депо бар инде. Никольск авылындагы күл Мёш елгасының кушылдыгы. Әле 30нчы елларда җирле халык аны казый, киңәйтә һәм 90 ел эчендә бу беренче тапкыр менә шундый зур чистарту эшләре башкарыла. Сезнең күз алдыгызда йөзә торган экскаватор эшли һәм ул күл төбеннән ләмне казып чыгара. Көненә экскаватор 1000 кубометр ләм чыгара. Белгечләр әйтүенчә, 2 күлдән 400 000 кубометр җыелачак. Әлеге эшләрнең 4тән 1 өлеше башкарылган. Бу сулык Казаннан килгән кунакларга да, туристларга да таныш. Яр буенда караван бәйрәмен уздыралар. Язын бик каты кар сулары эрегәндә авыллар йортларны су баса. И су тиз генә китә алмый, чөнки ил, чиремнәр, агачлар бик күп үскән. Күлне чистарту белән бу проблема хәл ителәчәк дип ышана җирле халык. Сулыкның тирәнлеге 8 метр булачак. Быел республикада Мамадышның Ныкрат, киләсе елга Шаллының Мәләкәс елгасын чистартырга җыеналар. Проводился мониторинг. Беренче итеп күлләргә анализ ясалды. Мәсәлән, бу сулыкларга ел сайын утыра торган ләм катламы нормадан 3,5 күбрәк. Бу безнең төбәкләргә хас булган күрсәткечләргә нигезләнеп әлбәттә. Су төбен чистарту һәм тирәнәйтү белән генә тукталмаячаклар, киләчәктә монда пляж булыр дип вәгъдә итәләр. Күлләргә балык җибәрү дә каралган. Лаиш районыннан Алия Хайретдинова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Механизаторсыз йөри торган трактор һәм будай уңышын арттыру усуллары бүген хезмәте җир белән бәйле булучылар Лаиш районына җыелды. Монда Казан дәүләт аграр университетының матур традициягә әйләнгән 40 көне уза. 100 гектар майдан җирдә авыл хуҗалыгы белгечләре тәҗрибә уртаклаша уңышны саклау һәм арттыру юлларын да эзли. Быелгы корылык елында бу аеруча актуаль. Теманы Илгиз Шакуров дәвам итә. Посмотреть. И полос тоже у них. Будайны үз кулларында кадерләп тотып торучы бу егет тумышы белән Африкадан Родерик, Казан дәүләт аграр университеты аспиранты. Ул будай уңышын арттыру өчен махсус биопрепарат уйлап тапкан. Изучаем его влияние на Биопрепарат авырулардан һәм корылыктан саклый ала торган бактериядан ясалды. Ул үсемлекнең үзенә дә, туфракка да зыян китерми.
Авыл хуҗалыгы өлкәсендәге яңа ачышлар аларны куллану усулларын бүген лаешта күрергә мөмкин иде. Әлеге 100 гектар җир Аграр университетының тәҗрибәләр мәйданчыгы. 40 көненә авыл хуҗалыгы министры, бөтен республикадан авыл хуҗалыгы идарәсе белгечләре, агрономнар килде. Безнең шушындый менә площадканы булдыруның төп максатының берсе ул студентларга именно менә практик яктан һәм иң алдынгы технологияларны үз куллары белән тотып карап, эшләп, шуларга өйрәнеп, аларны дальше уже укып бетереп чыккач хозяйстволарда куллану. Биредә иртә яздан башлап көзгә кадәр студентлар хезмәт куя. Барлык тәҗрибәләр республиканың алдынгы авыл хуҗалыгы оешмалары белән бергә алып барыла. 40 көнендә катнашучылар төрле культураларны яңа технологияләр кулланып үстерү тәҗрибәсе белән танышты. Коры килгән җәйдә уңышны саклап калу серләрен белү аеруча мөһим. Бүгенге елга карамастан, кырлык елы булса да, яңгырар яумаса да, монда бүген күрсәтелгән ничек эшләргә, нинди сортлар белән, нинди препаратлар белән, нинди технологиялар белән эшләргә күрсәтелгән, бик кызык, бик кирәкле площадка. Безнең авыл хуҗалыгы руководительләренә, агрономнарына да без монда бүген иртәгә семинарлар уза, һәрберсе килергә тиеш, карарга тиеш, үзе өчен киләчәккә ничек эшләргә өйрәнергә тиеш. Үсемлекчелек кенә түгел, техникага да аерым игътибар. 40 көнендә катнашучыларга механизаторсыз йөри торган трактор тәкъдим ителде. Аны җир сөргәндә кулланып була. Обеспечить облегчение труда механизатора. Пилотсыз трактор авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренең эшен җиңеләйтергә, шулай ук авылда кадрлар мәсьәләсен хәл итәргә булышачак. Киләчәктә тиешле финанслау булган очракта аны күпләп җитештерә башларга телибез. 40 көнендә аерым чыгышлар да тыңланды. Җир дип яшәүчеләр өчен остаханәләр дә узды. Авыл хуҗалыгы өчен кадрлар әзерләү мәсьәләсенә аерым тукталдылар. Аграр университет ректоры хәзер дәүләт аларны максатчан әзерләүдәге чыгымнарның 90% каплавын билгеләп үтте. Лаеш районыннан Илгиз Шәкүров, Гүзәл Хөсәенова, Данил Филатов, Айдар Кунафин, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Сәламәт булыгыз. Снижение цен на автомобили Nissan в автоцентре РРТ. Только сейчас от 999 тысяч. Спешите в автоцентр Nissan на Чуйкова 54Б. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Отвлекаешься за рулем. Считай, что тебя нет. Переключи внимание на дорогу. Холодильник с технологией Full No Frost от компании Pozis – это энергосберегающее охлаждение, сохранение полезных качеств продуктов и отсутствие необходимости разморозки. Хезмәт хакимиде. Кредит түләп булмый. Банкрот центрга шалтыратырга вакыт. Хочешь на море? Дельфинарий приглашает. Феерическое шоу с морскими животными, незабываемое плавание и фото с дельфинами на память. Телефон в Набережных Челнах 999-723. В РРТ Автомаркет есть автомобиль для каждого. Выгода до 150 тысяч рублей. Подробнее 3-01-01 и на Чуйкова 54Б. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз, Данил Мастерга кичектереп түләү шартлары белән заказ бирегез. Бары тик июль ахырына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең эште проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Мастер, телефоны 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда көндез яңгыр явып үтәчәк, 27 градус җылы. Республикабызның кайбер районнарында яшен вакытында җилнең көчәюе көтелә. Урыны белән яңгыр яву ихтимал, төн якын чыгышта көндез 29 градуска кадәр. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Минзелеста иртән яңгыр сибәләп үтәчәк, көндез инде явым-төшемнәр көтелми. Алда көннәрдә көндезге температура 1 градуска төшә, шулай да һава шартлары уңай саклана ди фаразлы синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы һава, җил яктан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә көн болытлы булачак, явым-төшемнәр юк диярлек. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта яшен булуы мөмкин. Температура 29 градуска кадәр. Халык сынамышлары буенча иртән үләннәргә чак төшмәсә, төнлә яңгыр көттиләр.
Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Оз федераль җилдәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм бунар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Миндә артроз. Протез кыйммәт булса да, туры килмәде. Шул сәбәпле мин доктор Остка килдем. Хәтта авыр формадагы артроз вакытында да буынны яңа төр инъекция ярдәмендә саклап калырга мөмкин. Тик кызганыч, доктор Остка соңрак килдем. 2 буында исән булыр иде. Казанда явым-төшемнәр юк диярлек, 31 градуска кадәр җыла. Төньяк көнчыгыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 752 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 53%. Җирнең магнит кара тыныч. Бүгенгә менә шулар. Хәерле бәрәкәтле ял көннәре телим сезгә. Исән-имин булыгыз.